Исәнмесез, туры эфирда Татарстан яңалыклары студияда мин Идел Кыямов. Бүген тапшыруыбызны кайгылы яңалыклар белән башлыйбыз. Минзәләдә парашютчылар утырган самолет һәлакәткә юлыкты. Күтәрелеп китүгә үк бер двигателе сүнә һәм самолет җиргә төшеп җимерелә. Парашютта очарга җыенган 22 кешенең 16-сы вафат була. Һәлакәт булучыларны искә алу йөзеннән 11 октябрь Татарстанда матәм көне буларак игълан ителде. Идел буе федераль округында Россия президентының вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров һәм Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Минзәлә районында җиңел моторлы самолет һәлакәтендә вафат булганнарның туганнары һәм якыннарының кайгысын уртаклашты. Фаҗига урыныннан тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Җиргә мәтәлеп төшкәннән соң очкыч шушы халәттә табыла. Җимерелгән, бәрелүдән кайрылган канатларның очар рәте калмаган. Хәер, беренче булып бирегә килгән коткаручылар һәм медицина хезмәткәрләренә самолет хәле мөһим түгел. Алар кичекмәстән мохтаҗларга ярдәм итәргә ашыга, һәр секунд кадерле. Уртага ярылган самолетта 6 кеше исән кала, 16-сы шул исәптән 2 пилот та фаҗига урынында һәлак булган. Зыян күрүчеләр Чаллы шәһәренең ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә дәвалана. Һәлакәт урынына Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов килде. Доложили, что один левый двигатель отказал. Они уходили, так как впереди были населенные пункты, уходили налево, шли на посадку. Случилась трагедия. Конечно, все, что могли сделать службы спасения, сделали. Ул арада фаҗига турында ишетеп аэроклубка халык агыла башлый. Якыннары, дуслары. То есть налет у него опыта эти часы очень большие были. Он сказал, всегда надо соблюдать только инструкцию. Самолетта һәлакәткә юлыгучылар парашют спорты белән шөгыльләнүчеләр. Араларында беренче тапкыр сикерергә җыенучылар да булган. Төрлесе төрле төбәкләрдән: Башкортстан, Мари эл, Удмуртия, Ульяновск, Киров һәм Чиләбе өлкәләреннән килүчеләр дә бар. Әмма күбесе Татарстан кешеләре. Слава Богу, что возгорание не произошло. С ними работают эксперты и дальше будут доставлены уже в экспертное учреждение. Аэроклубта тикшерү эшләре бара. Документларны шул исәптән самолетның техник әзерлегендә өйрәнәсе бар. Фаҗига чыгуның беренче фаразы лайнерның техник төзексезлеге. Аэроклуб башлыгы башка сәбәпләр булуында искәртә. Нет, не перегруз. Там, согласно РЛ, все было в пределах нормы. Никаких предпосылок не было вообще к такому развитию событий. Мәгълүм булганча, штурвал артында йөзләгән сәгать очкан тәҗрибәле пилотлар. Самолетны кеше яшәгән йорт өстенә төшмәсен өчен икесе дә кулдан килгәннең барында эшләгән. ДАСАФ оешмасы Россиядә җиңел моторлы Л-410 очкычын туктатырга карар кылды. Бер ай элек шундый ук фаҗига Иркутскида булган иде. Минзәлә аэроклубы да тикшерү вакытында эшен туктатып тора. Әлегә биредә хәтер мемориалы корылды. Халык һәлак булучыларның кайгысын уртаклаша. Алмаз Хакимов, Мөршидә Җиһан, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Теманы дәвам итәбез. Минзәләдә самолет һәлакәтендә зыян күрүчеләр Чаллының ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә һәм Республика клиник хастаханәсендә дәвалана. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов зыян күргән кешеләр хәлен белер өчен ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә барды. Аны Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков озата йөрде. Бу хакта тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Казан өстендә санавиация вертолеты пәйда булганда, җирдә инде берничә ашыгыч ярдәм машинасы көтеп тора. Ахыргача Казанга ничә кеше алып киләчәкләре билгеле түгел иде. Барысына да әзер тордылар. После всех проведенных консультаций было принято решение о эвакуации наиболее тяжелого пациента к нам в РКБ вертолетом санавиации в сопровождении реаниматолога. Зыян күрүчеләрне самолеттан чыгару берничә минут дәвам итә. Носилкада ижаудан 38 яшьлек ир-атны чыгаралар. Самолет төшкән вакытта ул аның арт көлешендә була. Бәрелүдән парашютчы салон уртасына ташлана. Бик күп җирдән сөякләре сына, тәне пешә. Авиаһәлакәттә зыян күрүчеләрне беренче булып Чаллы шәһәренең ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе кабул итә. Ул Минзәләдән 30 чакрым ераклыкта гына урнашкан. Хәзер анда 5 пациент ята. Пациенты на данный момент находятся в реанимации больницы скорой медицинской помощи. По характеру травм это преимущественно переломы костной ткани, это ушибы легких, это пневмотораксы, то есть попадание воздуха в плевральную полость. Нужно сказать, что состояние всех пациентов тяжелое, но стабильное.
Хастаханәдә зыян күрүчеләр янына Рөстәм Минниханов та килде. Аның кушуы буенча оператив кирәкле медицина ярдәме күрсәтү өчен комиссия төзелде. В области из города Ульяновска. Сознание терял ничего. И как он перевернулся вот тогда. В это время я по салону летал, поэтому в это время я по салону летал. Иң мөһиме, зыян күрүчеләрнең баш һәм муен җәрәхәтләре юк дип хәбәр итте табиблар Татарстан президентына. Бу аларның тотрыклы халәтен сакларга мөмкинлек бирә. Шулай ук Ярчалы шифаханәсе оешмасы базасында зыян күрүчеләрнең һәм һәлак булганнарның туганнары өчен психологик ярдәм күрсәтелә. Алия Галиуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Татарстан яңалыклары. Яна кайгылы хәбәр. Ката аурудан соң сәясәтче җәмәгать шәкелсе Фәндәс Сафиуллин вафат булды. Аңа күптән түгел 85 яшь тулган иде. Фәндәс Сафиуллин 1936 елның 17 августында Азнакай районы Мәлбагыш авылында туа. Ике тапкыр Татарстан парламентына халык депутаты итеп сайлана. Россия Думасы депутаты, Халыкара эшләр комитеты әгъзасы. Татарстан Республикасы Югары Советының сугыш, хезмәт ветераннары, инвалидлар һәм мәрхәмәтлек буенча даими комиссиясе рәисе. Шулай ук геосәясәт, Чечня хәлләрен килештерү комитетлары әгъзасы булды. Фәндәс Сафиуллин белән хушлашу бүген көндезге сәгать 12-дә Мәрҗани мәчете каршындагы мәйданда оештырыла. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе исеменнән туганнарының һәм якыннарының тирән кайгысын уртаклашабыз, сабырлык телибез. Тагын бер кайгылы хәбәр. Соңгы елларда Буа шәһәрендә яшәп иҗат итүче мөгаллимә, шагыйрә Гөлнур Әхмәдуллина Архипова вафат булган. Тумышы белән ул Шүпрәле районының Яңа Кәкерле авылыннан. Оннан соң Балык Бистәсе районы мәгариф бүлеге башлыгы урынбасары вазифасын башкара. Гөлнур Әхмәдуллина Архипованың якыннары һәм туганнарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. Татарстанда бүгеннән башлап ковидтан саклану чаралары катгыйлана. Уңганнардан үрнәк алыгыз. Тәтеш районының Бакырчы хуҗалыгыннан махсус репортаж. Татарстанда бүгеннән башлап ковидтан саклану чаралары катгыйлана. 65 яшьтән өлкәнрәкләр өчен үз изоляция һәм җәмәгать урыннарына бару кагыйдәләре үзгәрде. Театрлар, кинотеатрлар, цирк, концерт заллары 50% туган очракта гына эшли, ә кешеләр 500-дән артмаска тиеш. Оештыручылар чарага кадәр 7 көн кала оператив штабка хәбәр итә. Хезмәткәрләр һәм килүчеләргә прививка ясату турында сертификат яки шушы оралларда авырып дәвалану турында белешмә күрсәтү мәҗбүри. Шул очракта гына спорт күн ачу, мәдәни чараларны үткәрергә мөмкин. Кунакханәләрне һәм хостелләрне яртылаш тутырга гына рөхсәт ителә. Ресторан, кафеларга, спорт үзәкләренә, бассейннарга, фитнес үзәкләренә, аквапаркка, сәүдә күн ачу үзәкләренә гамәлдәге QR-код белән генә эләгергә мөмкин. Прививка сатмаган 65 яшьтән өлкәнрәкләр өчен мәҗбүри үзизоляция режимы кертелә. Өйдән бары тик поликлиникага, вакцина сатырга, ашыгыч ярдәм кирәк очракта якындагы кибеткә чыгарга мөмкин. Эш бирүчеләр 65 яшьтән өлкән хезмәткәрләрне дистанцион режимга күчерергә тиеш. Татарстанда вакцина сату пунктлары атнага 7 көн эшли. Сәүдә үзәкләрендә һәм мәдәният йортларында өстәмә мобиль пунктларда ачылды. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары. Тәтеш районында мөгезле эре терлекләрне кышлатуга күчерәләр. Бакырчы хуҗалыгында кыр эшләре дә уңышлы бара. Терлекчелек тә күз уңында. Быелгы кышлатуда кайбер яңалыклар да көтелә. Тулырак киләсе репортажда. Бакырчы хуҗалыгында быелгы кыры һава шартларында да һәр гектардан 35 центнер ашык җыеп алганнар. Игеннәрне яфрактан тукландыру, башка алдынгы технологияләрне вакытында куллану уңай нәтиҗәләрен биргән. Тагын бер яңалык заманча азык үзәге. Аны бер айдан эшләтә башлыйлар. Малларның туклануына катнаш азык билгеле микъдарда кертелә. Бу азыкны әзерләү белән компьютер идарә итә. Хәзерге вакытта кармацентр төзергә тотындык. Минемчә, ул бик кирәк әйбер. Бөтен оборудованиены куеп бетерелсәк,
Без терлекне ашаталабыз полноценный азык белән. Нинди анда файдалы әйберләрне катнаштыралабыз да грамма булай гына дигән. Вот шуңа күрә уйладык та инде тезергә булдык. Оборудование уже сатып алдык. Зданиесе ясалып бетә. Брикатнадан. Ну, берәр айдан җибәрмәк киләбез инде Кармацит. Хуҗалыкта 1200 баш мөгеззе эре төрлек исәпләнә. 350-се савым сыерлары. Күптән түгел Даниядән токымлы 150 сыер алып кайтканнар. Сәтчелек тармагы югары продуктлы булырга тиеш. Быел без 150 баш Даниядән таналар кайттык. Уже бозаулый башладылар. Дип әйтеп була. И без уйлыйбыз инде бу безнең будущее дип. Булачак терлекләребез. Бер шартлы терлеккә 47 берәмлек азык әзерләнгән. Бу нормадан 2 тапкырга күбрәк. Кышка азык җитәрлек. Киләсе җәйгә биредә тагын бер сыерлар коралтысы төзелә. Аны үз көчләре белән төзергә исәплиләр. Әлегә кукурузны бертеккә һәм шикәр чигендерен җыеп бетерәсе бар. Бу культураларның уңышы да мол. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Линар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Тәтеш районы. Исегізге төшереп узабыз, бүген Татарстанда мәтәм көне. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов 2021 елның 11 октябрен Минзәлә муниципаль районында булган авиация һәлакәтендә бәйле рәвештә мәтәм көне дип игълан итү турындагы указны имзалады. Мәтәм көнендә Татарстан Республикасының бөтен территориясендә Татарстан Республикасы дәүләт флаглары төшерелә. Шулай ук Татарстан Республикасы министрлар кабинеты авиация һәлакәтендә һәлак булганнарның гаиләләренә һәм зыян күрүчеләргә ярдәм күрсәтү буенча тәкъдимнәр әзерли. Телерадиокомпанияләр һәм мәдәният оешмаларына күңел ачу тапшыруларын һәм чараларын күрсәтү тыела. Шуңа нисбәтле яңалыклар чыгарылышыннан соң Хәерле көн Татарстан тапшыруында репрессия корбаны Кыям Абрамов турында фильм карарга тәкъдим итәбез. Тапшыруны дәвам итәбез алдагы минутларда. Татарстанда агачлар утырту буенча масса күләм экологик акция узды. Татар сүзе республика бәйгесенә быел 2 яңа номинация кертелгән. Актуаль әңгәмә кунагы Кадим Нуруллин бәйгегә бәйле барлык сорауларга ачыклык кертә. Урманнарны саклыйк. Татарстанда агачлар утырту буенча экологик акция дәвам итә. Республика шәһәрләрендә төрле токымлы үсентеләр барлыкка килә. Әйтик, Алабугада миләш аллеясы утыртылды инде. Акция барышында 1000-нән артык агач утырту күздә тотыла. 9 октябрьдә әлеге акциягә Лаеш районының Тарлаш, Питрәч районының Иске Шигали, Биектау районының Ивановка авылы, Совет районының Кылсәет торак массивы да кушылды. Татар сүзе республика бәйгесенә быел 2 яңа номинация кертелгән. Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Тел ул халыкның җаны, бәгыре. Тел ул фикер, хис һәм хыялның тере тәне дигән бер фикер иясе. Туган телебезне саклау, үстерү максатыннан махсус оештырылган комиссияның 1 ел дәвамында башкарган гамәлләре Татарстанда гына түгел, бөтен Россиягә, дөньяга таралып яшәүче милләттәшләребезнең рухына аерым бер көч өстәде. Киләчәгенә өмет уятты. Борынгыдан дәүләт тоткан халыкның тел сагында да иң элек хакимият торырга тиешлеген аңлаган милләттәшләребез шундый һәр чарага бик теләп катнаша. Үзенең мөнәсәбәтен белдерә. Бүген сүзебез шундый әһәмиятле чараларның берсе инде 2нче тапкыр үткәрелүче Татар сүзе бәйгесе турында булыр. Бу хакта сөйләшү өчен без бүген студиягә бәйгене оештыручы Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе директоры Кадим Нуруллинны чакырдык. Хәерле көн, Кадим әфәнде. Исәнмесез, Назым әфәнде. Икенчесен дип әйтәбез, менә беренчесенең нәтиҗәләрен искә төшереп китү урынлы булыр бу очракта. Менә беренче тапкыр үткәрелгән искә төшерергә халыкка. Беренче тапкыр үткәргәндә без үзебездә көтмәстән әлеге бәйгене оештырганда бу хәтле халыкта катнашыр дип уйламаган идек һәм бу хәтле киң колачта алыр дип уйламаган идек. Әмма ләкин безнең халык шул хәтле шигырьгә, мәдәниятка үзлектән безнең халык гомумән бик оста бит инде. Нинди эшкә тотынса да аны бик җирен
генә җиткереп башкара. Бу эштә дә ул әлбәттә сынатмады һәм 4000-гә якын без 45 кеше генә тулып бетмәде 4000-гә 3955 кеше гариза бирделәр һәм алар арасыннан без бары тик 31 кешене сайлап алырга тиеш булдык һәм без аларны сайлап алдык. Бу чара шушылай эссез генә югалмады. Менә шушы комиссияның карары белән әлеге җиңүчеләр белән берлектә һәрбер районда 45 төбәге бездә республикада мәдәни чаралар оештырылачак. Әлеге җиңүчеләр шушы чараларда катнашып, районнарга чыгачаклар. Бу инде безнең алдагы агымдагы елда һәм киләсе елга да бара торган гамәлләребезнең берсе булачак. Димәк, сез өлешчә ни өчен бу оештыру чарасы оештыручы буларак сезнең филармониягә бирелде мондай роль дигән сорауга өлешчә җавап бирде шикеллендеме? Тулысынча да түгелдер, чөнки Хуҗа Насретдинның бер көлкеле хәле бар. Хуҗа Насретдинга халык алдында чыгыш ясар өчен текст язарга кушалар. Һәм ул әйтә, язар идем дә минем бик каты аягым авырта бит ди. Теге анардан сыйлар аяк кирәк түгел бит монда, баш кирәк тә кул кирәк диләр. Менә үзең язгач, үзең барып укыйсы да була аны дип җавап кайтара Хуҗа Насретдин. Шуның сымак без үзебез язсак та, әлеге чараны без үзебез үткәрәбез дип һич тә уйламаган идек. Без аны уйлаган идек язучылар союзы белән берлектә һәм башка оешмалар белән берлектә шушы чараны үткәрербез дип безнең площадка булган очракта да үзебез читтәрәк булырбыз дип. Ләкин без үзебез шушы нигезләмәне тутырганнан соң, шушы шартларны күндергәннән соң инде әлбәттә безнең истә булды әлеге хәл. Һәм инде әлбәттә Тукай исемен йөрткән филармония ул бик гамәли хәлдә бик каты килеп безгә матур иттереп, таш иттереп ятып кына куйды. Һәм Аллаһка шөкер, менә без икенчесен үткәрәбез. Сез ишеткәнегез бар инде. Беренче фестивальне үткәрү бернинди авырлыгы юк. Иң авыры икенче, өченче, дүртенчесе. Шуңа күрә нәрсә без үзгәрешләр керттек. Әлбәттә без нәтиҗәләр дә ясадык. Беренче фестивальне конкурсны үткәргәннән соң беренчедән без республика күләм дип игълан иттек былтыр. Республика эченнән генә алдык катнашучыларны. Быел без республика границаларын атлап чыктык. Хәзер дөнья күләм татар җәмәгатьчелегенә мөрәҗәгать итәбез. Һәрбер татар гына булмаган башка кеше дә, башка милләт кешесе дә хәтта татар телендә сөйли икән, әлеге конкурста ул катнаша ала. Һәм әйтергә кирәк, без шигъри гаилә дигән номинация керттек. Шуннан соң автор башкаручылар дигән үзе язган шигырьне үзе укучы дигән сүз. Үзе язган шигырьне үзе укучылар кертелде. Без беләбез, бик каты каләм тибрәтүче безнең халыкта бик күп бүгенге көндә. Шигырь язучылар бик нык күп һәм алар арасында бәлкем менә без дөньяга шушлай иттереп зур-зур шагыйрьләр дә тартып чыгараларбыз. Алла кушсын һәм гаиләдә дә менә татар теленә тагын бер кат мәхәббәт уяту, тагын бер кат гаиләдә татар телен селкетү булыр иде ул бер яктан шигырьне шигъри гаилә булып сөйләү. Аның шулай ук безнең аерым премияләрдә каралган шуңа каратып, шуның белән дә бергә безнең даими бирелеп бара торган фондыбыз да ул 1 600 000 дәрәҗәсенә җитте. Былтыр беренчесендә 1 миллион каралган иде. Дөрес. Һәм вакыты турында кайчанга кадәр кемнәр кайда нәрсә җибәрә алалар? Кемнәр кайда дигәннән безнең яшь шикләнмәсе юк, 0 яшьтән шиксезгә. Менә икенче яктан без инде жюри алдында шундый бурыч куйдык. Ул 10 яшькә кадәр булган катнашучылар, алар аерым карыйлар. 17 яшькә кадәр булган, 10 яшьтән 17 яшькә кадәр булган катнашучыларны аерым карыйлар. 18 яшьтән билгесезлеккә кадәр. Күпме була шул хәтле. Һәм әйткәнемчә, теге номинациялар буенча анда да шушы 15 яшьтән керттек без менә үз шигырь язучылар, чөнки 15 яшькә кадәр язучылар, алар әле бөтен дөньяны теге аңлап бетереп язмаска да мөмкиндер. Шуңа күрә без ул катламны әз генә калдырып тордык. 10К дип әйтә инде бу очракта. Чөнки алар 15 яшьләр аларның һәр хәлдә туачак һәм алар бу конкурста катнаша алачаклар. Менә шигъри гаилә дигәндә
без анда инде бернинде шикләмә куймадык. Әлбәттә анда бөтен гаилә катнаша ала. Шуңа күрә әлеге бәйгенең мөмкинлекләре бик нык зур. Монда теләк кирәк тә, ихласлык кирәк һәм аның бүген гадилеге дә менә әлеге пандемия вакытында да бернинде дә шикләү юк бит, чөнки халык шулай ук гаилә эчендә генә телефонга WhatsApp билгеләмәсенә яздырып ала да кирәкле номерга җибәрә һәм без аны шул ук вакытта карыйбыз да. Бернинди дә кеше контакты юк. Һәм монда ниндидер теге пандемияда бернинди киртә куя алмый безгә. Һәм үткәргән очракта да әлбәттә җиңүчене җиңү әлбәттә эзләп табачак. Иеннән чыкмаган килеште. Шуңа күрә һәм әйтергә кирәк, бу бит әле икенче яктан тагын бер плюс ягы бар. Сезнең катнашканыгызны тирә күршеләрегездә беркем дә белми. Шулай иттереп сезгә нидер җиңеп чыккан очракта гына монда сезне катларга мөмкиннәр. Ә менә күршеләргә сез үзегез әйтмәсәгез, мин катнашам, мин фәлән дип һәм үтмәсәгез, монда инде бернинди уңайсызлыгы да юк бу очракта. Шуңа күрә мин әйтәм инде һәрбер кеше үзен санап карасын иде, катнашып карасын иде. Бәлкем барып та чыгар, бәлкем башка халык мәхәббәте булыр, башкасы булыр. Шулай иттереп, миңа калса, бу бик каты матур гамәл. Шуннан да беренче бәйгенең нәтиҗәләрен караганда шаккатып утырган идем. Безнең халык шуннан да шигырь сөйләргә, җырларга һәм үзе шигырь язырга иң оста милләтләрнең берсе бит инде ул. 17 яшенә кадәр шигырь язмаган кеше безнең татарда ул нормаль кеше саналмый. Шуңа күрә миңа калса аның икенчесе турыда, икенче бәйгебездә уңышлы үтәр дип уйлыйм. Һәм ул җиңүдә генә түгел хикмәт. Хикмәт әлбәттә анда җиңү хайран зур саллы акчалар каралган, ләкин хикмәт анда катнашуда, анда үзеңнең барлыгыңны белдерүдә. Миңназим әфәнде, сез үзегез спортчы, шуңа күрә спортта әйтелә торган сүз бар. Иң мөһиме җиңү түгел, ә катнашу. Һәм бу очракта да менә әйтергә кирәк, шушы татар сүзенә эстәп безнең Галиҗәнәп шагыйрь дигән проект шулай эшләп китте бит инде. Без беренчесен үткәрдек. Атаклы безнең гыйльми кешебез ул Хәсән Туфанга багышланган булды. Шуннан соң Гамил Авзалның 100 яшьлегенә багышланган булды. Шуннан соң менә 4 октябрь көнне Саҗидә Сөләймановның 95 яшьлегенә багышланган шигъри кичәбез узды. Алда безне көтеп тора Илдар Юзеев. Әлеге кичәләрне менә һәрберсен караганнан соң безнең телебезнең байлыгы, безнең әдипләребезнең акыллылыгына таңнар каласың. Бу кичәләрне без шулай ук бик матур иттереп үткәрергә өйрәнеп барабыз бүген көндә. Бу менә әлеге комиссияга мин бары тик уңышлар да телисем килә бер яктан. Икенче яктан әйтәсем килә, бу бик каты урынлы һәм кирәкле вакытта оешты. Бүген көндә телебезнең сагында торырга менә дигән бүген көндә инструмент дип әйтик инде. Һәм анда эшләүчеләргә бетмәс көч телисе килә. Исәнлек, саулык, Аллага шөкер, акыл белән барган очракта бөтен эшне бу җиренә җиткереп эшләп була. Мин саныйм, республикабызда шул хәтле көчле шартлар тудырыла бу очракта. Рәхәтләнеп эшләргә дәшләргә моң зар ул бер кая да җирәк калып бармый. Рәхмәт, вакытта безгә килүегез өчен һәм игелекле эш белән шөгыльләнүегез өчен. Рәхмәт яусын сезгә. Исәнлек, саулыклы. Үз телен камил белмәгән кеше башка телләрне дә шул чамагына үзләштерә дигән фикерне онытмасак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Бүген мөселман календаре буенча Мәүлид аеның 5нче көне. Бу айда салаватлар әйтелә, хәйр, садака, закат өләшенә. Мәчетләрдә вәгазьләр укыла. Шуңа да тапшыруыбызны Рөстәм хәзрәт Зиннуровның күңел тынычлыгы турында вәгазе белән тәмамласак, урынлы булыр. Әмин Идел Кыямов һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Сау сәламәт булыгыз. Бүгінгі очрашуыбызда көңіл тынычлыгы турында һәм көңіл тынычлыгын ничек табырга дип шул хакта сөйләп китәсем килә иде. Алла Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә «Әлә бизикриллаһи татмаиннул кулуб» дип башлый. Бу аятка әле без кайтырбыз. Сүземне нәрсәдән башлыйсым килә? Бу дөнья тормышында көндәлек мәшәкатьтә дөнья артыннан чаба-чаба, хезмәт белән, өйгә кайту белән, өйдәге мәшәкать белән кеше вакыты белән кара әле, күңел тынычлыгым югалды,
күңел тынычлыгын кая табыйм микән дип әйтәләр. Яисә сорау бирәләр. Борчылалар. Күңел борчылуын ничек бетерим, ничек басыйм микән дип кеше төрле юллар эзли. Кемдер уенда, кемдер шаяртуда, кемдер байлыкта, кемдер малда, һәм башкасы. Ләкин соңгы ноктага килеп җиткәндә, кеше янәдән шул ук бер нәтиҗәгә кайтып кала, ул да исә күңел тынычлыгының юк икәнлегенә. Югалткан ул күңел тынычлыгын. Борчыла һәм борчылуның сәбәбен дә белмичә, үз-үзен кайгыга һәм дә авыр хәлгә калдыра. Ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тәаланың аятына, бу очрашуыбызның башында әйткән аятына кайтып, шуның хакында фикер җитсә, кеше әлбәттә аның давасын, аның усулын табыр иде. Әйткәнебезчә, Аллаһ Субханаһу ва Тәала Коръән Кәримдә «Әлә бизикриллаһи татмаиннул кулуб» дип боера. Ягъни, дөрестән дә адәм балалары күңел тынычлыгын Аллаһ Тәаланы искә алуда табырлар ди. Аллаһ Тәаланы искә алу. Ничек суну? Намаз ашамы, дуа ашамы, зикр ашамы, тасбих ашамы, яисә башка юллар белмә. Һәр хәерле эш, һәр изге эш, һәр файдалы эш, әлбәттә ул Аллаһ Тәаланы искә алу белән башлана. Пәйгамбәрбез Мухаммадул Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям бисмилlah рәсу кулли әмрин зибал дип башлаган. Яисә безгә хәбәр биргән. Бу сүзнең мәгънәсе һәр хәерле эшнең башы бисмиллаһир-рахманир-рахим. Яисә бисмилlah дөрестән дә һәр хәерле эшнең, һәр яхшы эшнең башы дип пәйгамбәрбез хәбәр биргән. Без һәр эшебезне Аллаһ Тәала белән башласак, һәр башлаган эшебезне туктады. Аллаһ Тәала бу эшемнән разый булыр микән дип уйласак, әйтәсем килә, күп-күпне фаҗигалардан, күп-күпне ялгышлыклардан без үзебезне саклар идек. Адәм баласы Аллаһ Тәаланы адым сайын искә ала башлаганда, бу гамәлгә гадәтләнеп китсә, кешенең тулысынча тормышы үзгәреп китә. Ни өчен дип сорасагыз, чөнки һәр адымын, һәр әйтәсе сүзен ул уйлап эшли һәм уйлап дәшә. Бик күп афәтләргә, һәм бик күп авыр хәлләргә кеше дучар була бер сәбәплегенә, ул да исә Аллаһ Тәаланы искә алмыйча, ашыгып, үз фикере белән фикер җитү сәбәпле. Ләкин чын барлыкта Аллаһ Тәаланы искә алса, туктале, бу эшемнән, бу сүземнән Аллаһ Тәала риза булыр микән, юк микән дип уйлап караса, үзен дә, якыннарын да бик күпне мөшкил хәлләрдән ул азат итә алыр иде. Без үзебезнең күңелләребезне, үзебезнең йөрәкләребезне Аллаһ Тәаланы искә алудан буш калдырмыйк, мәхрүм калдырмыйк. Безнең күңелләребез, безнең йөрәкләребез һичшиксез Аллаһ Тәаланы искә алу белән тере була, яши, нурлана һәм бәрәкәт таба. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.